Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Бүген халыкара тынычлык көнен билгеләп үтәләр. ООН ассамблеясы 21 сентябрьне илләр һәм халыклар арасында тынычлык идеалларын ныгытуга юнәлтелгән көн дип игълан иткән. Бүген көч куллану һәм атышны туктатып тора торган көннәрнең берсе. Ел сайын 21 сентябрьдә Альцгеймер авыру турында мәгълүмат тарату көне буларак билгеләп үтәләр. 20 гасыр башында Алаис Альцгеймер исемле психиатр әлеге авыру симптомларын тасвирлый. Шуннан хәтер югалтуның бу төренә Альцгеймер авыру дип кушалар. Бөтен дөнья татар конгрессы, республикабызның мәгариф һәм фән министрлыгы, Татарстан язучылар берлеге Аулак и проектын башлап җибәргәннәр иде. Республикабызның районнарында проект саларында очрашулар үткән инде. Яңа проектның әһәмияте һәм файдасы турында проектның авторы Сәрия Закировадан сорап белербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Сәрия ханым? Хәерле көннәр. Аулак и бу инде безнең татар халкының борынгы йоласы. Һәм нәкъ бу исем астында сез проект башлап җибәргәнсез. Һәм аны ни өчендер Аулак и батл дип исем кушкансыз аңа. Ә ни өчен сез нәкъ безнең татарча Аулак и көрәш, Аулак и ярыш дип атамадыгыз? Без башта Аулак и батл проекты безнең кечкенә генә сәхифәдән килеп чыкты. Үзем электрон журналында китап киштәсе сәхифәсендә шагыйрәләр белән таныштыра башлагач, бик күп шалтыратулар, комментарий яздылар, бик күп сораулар туды. Шуннан соң аларның үзләре белән якынрак танышырга дигән ният белән без китап йортында очраша башладык. Ул вакытта әле без Аулак и идек. Һәм инде анда һәркем үзенең иҗаты белән таныштыра. Халык җырлары җырлыйбыз. Аннан соң инде карантинга ябылгач, без Зумда очраша башладык. Зумда уеннар уйнатырга булдым. Миллионер уенын уйнадык. Призлар берләштек. Менә шулай аралашып, Мәскәүдән, Уфадан шагыйрәләр килеп, Римзил Вәлиев та безнең бер очрашуда булганы бар. Аннан инде без менә бу туган телләр елында старт алды батыл булып. Чөнки тәкъдим булды шагыйрәләребез арасында. Әйдәгез әле балалар белән булай гына очрашмыйк, укучы балаларның да белемнәрен тикшереп, аннары күңелләрендә шулай иҗади бәйге белән кирип калыйк дип без мәктәпләргә юл тоттык. Иң беренче очрашу булды 180-нче гимназиядә, башкалабызның полилингваль гимназиясында. Без анда Аулак и батылның форматын күрсәтергә теләдек. Бу очрашуның менә бу ярышларның нинди кагыйдәләре бар? Беренчедән әдәбиятны белү, классик әдипләребезне белү. Уеннарда безнең йөзек салышта гади йөзек түгел. Шигырьләрдән өзекләр һәм аның авторын танырга кирәк. Шулай ук безнең иң беренче уеныбыз, иң беренче бәйгенең башланып китүгә шагыйрәләр шигырь җыялар, туралган шигырьне җыябыз, классик әдипләр. Төрле вакыт булды, Тукайны танымаган очракларыбыз да кызганычка каршы бар. Шукчыны читателләр бит инде. Хәзер инде бик күп кешеләр кулга китап алдылар, Аллага шөкер. Районнар әзерләнеп көтеп торалар, китап укып әзерләнеп көтәләр. Менә Әлмәт районы белән сөйләштек, ничек әзерләник дигәч, 2 командага бүлеп балаларны менә шушы уеннарны уйнап бер кат көчле дип саналган команда безнең каршыга килеп утырыр дип сөйләштек. Чөнки ул бала инде әзерләнгәндә, үзара көрәшкәндә бәйгедә китап алмыйча килеп утырмый бит инде. Бик күп шагыйрәләребез дә классик әдипләрне өйрәнеп кенә түгел, яттан белә башладык. Инде менә бер тәкъдим булды, кичә генә 80-нче мәктәптә Роберт Миясәрович белән сөйләштек. Аларның укытучылар коллективы белән тиздән анда Аулак и булачак. Без анда алар күптән түгел генә Каюм Насыри исемен алдылар.
Һәм без анда темалы аулагы үткәреп карыйбыз беренче тапкыр. Ул Каюм Насыйриның иҗатына, тормышына, аның эшчәнлегенә багышланачак ала бирсә. Димәк, инде безнең шагыйрәләребездә һәм мәктәп укучылары да Каюм Насыйрине өйрәнә башладылар. Әйе, сез балалар дип әйттегез. Ә бит бу ярышларда балалар гына түгел, өлкән буында катнаша. Әйе, безнең төркем кызлар җыры китап киштәсендә анда 3 төрле Команда. Китап киштәсе сәхифәсендә безнең проза да бар, гамле әңгәмә дә бар һәм кызлар җыры дигән шагыйрәләрне таныштырган бүлегебез бар. Менә шуннан кызлар җыры дип исем алып без кызлар белән үзебезнең шагыйрәләр белән йөрибез районнарга. Һәм инде без бөтен дөнья татар конгрессы Мәгариф һәм фән министрлыгы белән бергә эшлибез бит инде. Шулай ук без язучылар берлеге белән Ркаил абый белән дә бик тыгыз, бик дустана элемтәдә без бергәләшеп эшләргә алындылар инде аларда. Һәм алар белән бергәләшеп без бүгенге көндә иҗат итүче шәхесләрне белемнәрендә үзләрендә барлыйбыз. Белемнәрендә тикшерәбез, шулай итеп без районнарда шагыйрәләр белән, иҗат төркемнәре белән Арчада булдык, Каурый каләм, Нурлатта Мишәр кызлары белән булдык. Безне Теләчедә көтеп торалар Йөзек кашы иҗат төркеме, шагыйрәләр, шагыйрьләр. Аннан соң без булай гына барып кайтмыйбыз, аларны барлап кына калмыйбыз. Без көчле команданы эзлибез. Туган телләр елына йомгак ясап, менә шул көчле команданы язучылар берлегенең Тукай клубында ала бирсә, язучылар кашында алар үзләренең әдәбиятны белүләрен, үзләренең ни дәрәҗәдә белемле, ни дәрәҗәдә иҗади булуларын күрсәтә алалар. Бик зур мөмкинлек. Әле алай гына да түгел, Мәскәүгә дә җыйнасы икән, октябрь айларында ул турыда да әйтеп китсәгез иде. Әйе, без бөтен дөнья татар конгрессы белән килешеп, сөйләшеп, ала бирсә Мәскәүгә дә юл тотарга исәп бар. Анда инде Мәскәүдә вәкаләтле вәкиллектә булдык. Эмиль әфәнде сөйләү буенча Мәскәү педагогия университетына барабыз һәм анда Саров, Арзамас, Түбән Новгородлардан татар балалары килеп, өлкәләрдән килгән татар балалары белән аулагы батыл оештырачакбыз. Шулай ук Муса Җәлил исемендәге гимназиядә дә булабыз. Алла бирсә, булачакбыз дип торабыз. Һәм инде без менә ел азагында финал булачак бит инде. Елга йомгак ясап, иң көчле команданы ярышка чакырабыз һәм һәр районнан берәр көчле иҗади шәхесне сайлап алып, шулай ук параллель рәвештә мәктәпләрдән дә талантлы, сәләтле, белемле баланы, иң көчле баланы сайлап, 2 тапкыр финал ясыйбыз. Берсе балалар белән башкалабызның 180-нче полилингваль гимназиясендә булачак ул бирсә, берсе инде язучылар берлегендә Тукай клубында җыелма команда. Алагы бит инде ул очрашу, аралашу, танышу урыны. Менә без инде Алла бирсә Чаллыдагы Ләйсән иҗат берләшмәсеннән көчле шагыйрәме булыр. Арча, Нурлат, Апас һәм башка районнардан, Теләчеләрдән иҗади шәхесләрне бер команда итеп туплап, алар бергә аралашып, дуслашып, безнең профессионал шагыйрьләребез белән көч сынашачак ала бирсә. Куркып тормыйлар микән? Профессиональ шагыйрьләр бер яктан, икенче яктан үзешчәннәр. Курку бар, әзрәк курку бар. Башланганда безнең үзебезнекеләр дә куллар кылтыр иде. Чөнки югалып та калу була. Белгәнне дә әйтергә югалып калалар инде кай вакыт. Шундый очрак була. Андый вакытта инде мин вакыт бирәм, шигырьне сөйләп дәвам итәм. Фәнис Яруллинның шигырен ләкте, анда инде мин яттан сөйләп дәвам итәм дә, алар әйтеп җибәрәләр яки Муса Җәлилнеке. Анда безнең бар тик классик әдипләр. Анда безнең менә яңа гына әдәбиятка аяк баскан яшь шагыйрьләрне куймыйбыз, чөнки әле классикны безнең
Максатыгыз беренче чиратта безнең классик авторларыбызның, классик шагыйрьләребезнең иҗаты белән тирән тел таныштыру. Аннары балаларга инде без максатыбыз балаларга менә шушындый олак өйләр булган дип халкыбызның гореф-гадәтләрен күрсәтү, аннарысын күңел җәүһәрләре булган җырларны алар менә шундый шәхесләр белән, Нәҗибә Сафиналар белән, язучылар белән бергәләшеп, сәхнә түрендә сарманнарны, Айбалбалам, Каз канатын җырлыйлар. Алар киләчәктә 15-20 ел үткәч тә каяндыр радиодан ишетә икән ул җырны. Аларның күз алдына менә шушы Күңелләренә кереп калачак. Күңелләренә кереп калачак. Бүгенге көндә әдәбиятка, шигърияткә кызыксыну артуны ничек аңлатасыз үзегез? Кызыксыну бар. Төрле менә модернистик алымна да кызыксынып күзәтеп баралар укучылар бик күп. Мин мәсәлән үземнең үзем электрон журналында да яңа гына шигырь бирәм икән, анарга ниндидер фикер ишетәм, язалар. Менә Гөлүсә Батталованың шигырен Мәскәүдәләр укып, Мәскәүдән миңа бу Гөлүсә Батталова синең иҗади тәхәллүсең түгелме диеп, бу синең кичерешләреңә туры килгән шигырь диеп язып җибәрделәр. Мин аны Гөлүсәнең үзенә җибәрдем. Гөлүсәгә дә үзенә бер зур шатлык булды инде. Аны Мәскәүдә дә укыйлар. Менә үзем журналын укып, шундый фикерләр туып, шул фикерләрне безгә җибәреп, шул рәвешле без инде иҗади шәхесләр белән халыкны виртуаль генә түгел, былай күзгә күз очраштырып, таныштырып, аралаштыру максатын да күз алдында тоттык. Аралашу өчен менә дигән мәйданчык, шулай бит? Шунда әйтәсем килә, менә сез бүгенге очрашуга бик матур милли киемебезне киеп килгәнсез, һәм сезнең очрашулар да матур итеп безнең татарча киемнәр, шундый милли киемнәр киеп уза. Милли, ниндидер милли деталь булырга тиештер дип уйлыйм, чөнки балалар белергә тиеш безнең милли элек ничек киенеп йөргәннәр һәм алар нинди җырлар җырлаганнар. Бүген көндә менә сәхнә бизәлешен бөтен дөнья татар конгрессы әйтә, инде ул аулак өй булгач ди, борынгы йолаларыбызны күрсәтәсе булгач ди, анда ди безнең дә кул эшләре, чиккән, сөлгеләр, әби-бабаларыбызның оста куллы булуларын да күрсәтү кирәктер диеп, без инде ел башыннан һәр мәктәп үзләрендә сандыклар белән, чиккән мендәрләр белән, декорация белән каршы алып, безне менә шулай әзерлекле көтеп торалар инде. Сез ничек үзегез уйлыйсыз? Бу проект дәвамлы булачакмы? Яисә инде менә ел бетү белән аны тәмамларга ниятлисезме? Әлбәттә дәвамлы булыр дип өметләнәбез. Менә төрле авырлыклар була бит инде ул оештыру моментларында. Һәр районның үзенең җитәкчеләре, аларга һәрберсенә ниндидер бер ачкыч табырга кирәк. Җитәкчеләр аша керәбез бит районнарга. Ниндидер кыенлыклар туырга мөмкин транспорт мәсьәләсендә яки башкача. Менә ул вакытларда авырлыклар туганда, бу менә ел бетерде, ел тәмамлану белән бу аулагы бетәр сыман, әмма ләкин безнең инде районнардан шалтыраталар, безгә качан киләсез дип. Безнең белән көнегезне башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Һәм инде бар тик уңышларны теләп калабыз үзегезгә. Рәхмәт сезгә. 1973 елда Казанда 50 метр озынлыктагы беренче су бассейны ачыла. Бу республикабыздагы мондый төр спорт үзәге бердән-бер була. Тиздән бассейн базасында Синтез ирләр ватерпол командасы оешып китә. Күп кенә уңышларга ирешкән команда республикабызның һәм илебезнең горурлыгына әйләнә. Бүген студиябызның кунагы ватерполчы Әнвәр Гыйлемҗанов. Хәерле көн, Әнвәр, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмез. Әнвәр, сез Россия чемпионаты һәм Россия кубогының көмеш медалисты. Менә бу уңышларга ирешкәнче күпме вакыт узды? Ничә яшьтән бирле сез ватерпол белән шөгыльләнә башладыгыз? Мин кичкенә булганда 5 яшьтә йөзеп башладым безнең бассейнда, Оргсинтез, һәм бер вакыт күрдем ничек безнең ватерпол командасы Синтез уйнады, һәм миңа шушы уен бик ошады.
Анары 7 яшьтә мине әтисе waterpolo секцияны язылды һәм мин уйнарга башладым. Беренче тренерларыгызны хәтерли торгансыздыр инде. Минем беренче тренер Каменский Анатолий Витальевич булды һәм анары Яковлев Виктор Львович. Виктор Львович хәзер жилой комплекс Салат көпірәдә эшли балалар белән анда гимназия ачылды һәм ул беренче, икенче класс балалар белән эшли waterpolo өйрәнә. Waterpolны калдырмагансыз дип әйтсәк тә була, балалар белән, яшь үсмерләр белән шөгыльләнәсез. Мин хәзер синтездан резерв белән эшлим, синтез ор командасы анда егетләр 22-23 яшьләр, иң кечкенә 16 яшь балалар белән эшлибез. Хәзер бу ел чемпионат Россиядә уйнарга тиеш. Безнең основной команда белән уйныйбыз. Әзерлекләр шуңа бара. Waterpolны бик үзенчәлекле уен дип әйтер идем мин. Менә сезнең кыяфәткә карагач та матур, төз гәүдәле, шундый озын буйлы ир-егетләр биредә. Спортка алганда барлык балаларны да кабул итәләрме? Без бөтен балаларны алабыз һәм йөзү белергә теләкле. Шулай безнең тренерлар да йөзү өйрәнәләр һәм анары бик күп белән балалар эшлиләр һәм балалар үсәләр, кешеләр һәм аннары яхшы уйныйлар. Waterpol ул команда уены. Ул шулай команда бер организм кебек эшләргә тиеш. Шулай уйнасан беренче урыннар алырга тиеш. Һәрбер спортчы олимпия чемпионы булырга хыяллана. Сезнең бу хыялыгыз бар идеме? Каждый спортсмен хочет достигнуть самых высочайших результатов. К сожалению, на мировом уровне сейчас водное поло. Наша сборная не на самых высоких позициях находится, но вот, к примеру, сейчас 7 воспитанников из Казани участвуют на юниорском чемпионате, и тренер главный резерва Синтез ОР работает главным тренером молодежной сборной. По всем возрастам наши воспитанники востребованы, постоянно привлекаются к работе со сборной и показывают хорошие результаты. Waterpolo белән шөгыльләнергә теләк белдергән балалар ничә яшьтән килергә тиеш сезнеңчә? 7-8 яшь, иң яхшы яшь waterpolo уйнарга башлагач, чөнки ул яшьтә балалар үскән һәм ничек уйнарга, командасы белән эшләргә яхшырак аңлыйлар. Мин үзем дә 7-8 яшьтә уйнарга башладым. Мин шулай 7 яшь иң яхшы возраст. Бу көненә берничә сәгать син суда буласың, берничә сәгать тренировка дигән сүз. Балалар башта 3 тапкыр атнада 1 сәгать тренировкалар башлана. Аннары һәр көнне тренировкалар. Тагын 2-3 ел үткәч 2 тренировкалар көндә башлана. Зур хезмәт таләп итә шулай бит, зур физик яктан да, психология яктан да нык булырга кирәк. Бик зур эш. Әтә-әнисе булышка тиеш. Аңлап эшләргә тиешләр әтә-әниләр белән Сез капкачы булгансыз. Синтез командасында, Waterpolo командасында. Бүгенге көндә нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Югары белем алырга да өлгергәнсез икән әле? Мин КАИ институты бетердем, инженер по специальности радиотехникасы. Вот, хәзер тренер эшлим. Тренер булып эшлисез. Спорт ул сезнең бөтен тормышыгызны яулап алганмы? Әллә инде ниндидер кызыксынулар, мавыгалар да бармы? Минем хәзер кичкенә баласы үсә, малае һәм бөтен вакытын аңа багышлы сез булып чыга. Әнвәр, бик зур рәхмәт сезгә килеп бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Татарстан командасын әлбәттә инде чемпионнар рәтендә күрәсебез килә. Уңышлар теләп калабыз, Әнвәр. Бик зур рәхмәт. Бүгенге менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.